Kızlar исәнмесез? Үзегез белән таныштырып китсәгез иде. Исемнәрегез ничек була сезнең? Минем исемем Эвелина. Минем Шакира. Әйе, фамилияегезне әйтегез инде. Федотова. Палатова Шакира. Сезне әлеге елкыга нинди уңышларыгыз өчен чакырдылар? Әйтеп китегез әле. Сез кайларда катнаштыгыз? Экономика, шәһәр. Олимпиадасында катнаштыгыз, уңышлы гына, әйме? Сез бәлки тагын ниндидер хоббиларыгыз бәлки бардыр, җырлыйсызмы, бийисезме, анда бәйлисез, чигәсез дигәндәй. Бийисез, әйме? Ниндидә булса төркемдә бийисезме? Ниндидер группада бийисезме? Нинди? Нинди? Миньоны. Ул кайда соң ул? ГЦТда. Аха, укытучыгыз белән танышып китик әле, исемегез кем була? Сожалепа. Сез Библиотекарь. библиотекарь. Нәрсәдә истә калды бу ел сезнең өчен? Нәрсәләр искә калды? Библиотека буенча әйтсәм. Әйе. Беренчедән инде без 100% балаларны учебниклар белән тәэмин иттек. Дәреслекләр белән 100% безнең Көмеш кыңгырауга язылдыгыз сез, әйме? Көмеш кыңгырауга ел саен язылабыз, подпискабыз бик әйбәт бара, шәһри шаллы, мәйдан. Үзебезнең муниципальный изданиеларга язылдык инде.